Эфирда Саба Дулкыннары телевидениесі. Хайырлы кеш, исәнмесез. Атна информацион программасының бүгінгі чыгарылышта урын алачак яңалыклар белән, иҗат төркеме белән берлектә мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Хәзер кайберләре турында кыскача. Узган шимбәдә районыбыз халкы өчен көзге ярминкә оештырылды. Эшле булсаң, ризыклы да булырсың. Юлбат авылында яшәүче Сафиннар гаиләсе фермерлык эшенә керешеп кишер үстергән. Түбән Камада Татарстан Республикасы төбәк телекомпанияләренең Кама Бризы дип аталган икенче фестивале узды. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. Үзебезнең җирлек эшмәкәрләре җитештергән товар, продукцияләр һәр вакыт зур сорау белән үтә. Һәм аларны барсын бергә ярминкәләрдә генә күреп, кулга алып авыз итеп була. Сәүдә эшенең бу ысулын халык менә шуның өчен дә көтеп ала. Узган шимбәдә сабалылар өчен көзгә ярминкә оештырылды. Картодром мәйданында бүген дәү техникалар һәм сәүдә рәтләре тезелгән. Ярминкәләр үткәрү өчен уңышлы урын бу. Соңгы елларда район чарасы биредә оештырылуы белән отышлы. Машиналар белән керергә чыгарга, төяп китәргә дә уңайлы. Утын, пешән, салам, ашлык, зур сорау белән үтә торган кирәк яраклар. Шуңа да алар иң беренче ияле булдылар. Утынның әзере дә, бүрәнәлесе дә ай күрде, кояш алды. Бик тиз мәйданны бушаттылар. Алучылары да өлгердек дип шатлана. Менә ярмаркага чыктым, бик көткәнем аны. Аннары интернеттан күргәч бик сөендем. Иртә башта менә чыктык, будай алдык, аннары утын алдык, аннары менә монда үзебезнең продукцияны моен алдык. Тәмнеләп ашыйбыз, Алла бирсә. Монда бит инде бик кирәкле әйберләр, ит тә бар, балык та бар, бүтән әйбер дә бар. Шундый әйберләр күбрәк булсын инде. Рәхмәт, оештырган кешегә мондый ярмарканы. Урман хуҗалыгының сувенир цехы товарлары аш-су бүлмәсен ямьләве, экологик чисталыгы белән үзенә җәлеп итә. Алар биредә һәрчак әйбәт сатыла. Бүләккә дә бик матурлар. Лесхоз урманнарыннан җыелган яшеллектән әзерләнгән чәй дә популярлаша бара. Чәй янына табигый бал, ул ярминкә рәтләрендә шактый сатучыларда күзгә чалынды. Төрләре белән дә, төсләре белән дә җаның теләгәнен сайлап ал. Авыз итәргә кәрәзләр дә кисеп, телеп куелган. Ел сайын чакырып торалар. Аннан соң сабага бик йөргә яратабыз, көтеп торалар бит яңа продукцияларыбыз бар быел. Теләчедән килгән Сабирҗановларның бал төрлелеге бик күп иде. Шуңа алар тирәсендә сатып алучылар да күп җыелды. Бу ярминкәгә яңалыклар да әзерләгәннәр. Клиентларының теләк-ихтыяҗларын исәпкә алып, косметик чаралар ясый башлаганнар. Быелгысы елда инде менә яңа продукцияларыбыз да бар. Аннан соң балларыбыз да төрле, кәрәзе баллар да төрле, нидә инде пергаларыбыз да, прополисларыбыздан һәрдаим килә торган. Аннары инде быелгысы елда менә яңа продукцияларыбыз, кремнарыбыз, куллар өчен, битләр өчен, аннан соң сабыннарыбыз бар, балдан, прополислардан ясалган. Аларны бик яратып алалар, алары бетте дә инде, дисәм дә була. Шул гел шулай булып торсын ярминкәләр. Халык йөреп торсын, без сатыйк. Керәләрдә сорыйлар инде менә куллар ярылганга, иреннәр ярылганга шундый әйберләр ясамыйсызмы, кремнар ясамыйсызмы, мазлар ясамыйсызмы дип шундый сораулар булгач инде без инде уйлап, менә малаем белән киленем шундый эшкә тотындылар. Аллага шөкер, инде эшләре дәвамлы булсын, бик яратып алалар. Әле башлангыч кырына булса да, заказларыбыз күп. Менә шуңа күрә инде әле заказлар күп булгач, бүгенгә инде бик күп итеп алып килеп булмады. Уже бетте дә дип әйтим инде. Күп өлеше. Инде эшләребез дәвамлы булсын, шулай яратып алсыннар. Инде халык өчен дип тырышабыз инде. Район кулланучылар җәмгыяте үзләрендә пешергән камыр ризыклары, ярмалар алып чыккан. Биредә ит сәүдәсе аеруча гөрләде. Туңдырып киселгәнлеге белән ул сатарга да, аларга да уңайлы булды. Дөрес, хәзер халыкта ел башындагы кебек товар ажиотажы юк. Һәркем ихтыяҗына күрә кирәген, тиешлесен генә ала. Менә сөт алмыйсы кайма, сөт килеп җитмәгән шунда. Байлар алабыз инде шул. Ит үзебездә күр, ит алмыйбыз. Халык ярминкәләрне нәкъ менә шул җитештерүченең үз кулыннан сатып ала алуы өчен үз итә. Аларга продукцияның сыйфаты, яңа өлгергән булуы да бик мөһим. Исланган балык, сөт продукцияләре, прәник, кондитер эшләмәләре, казылык, ярым фабрикатлар барысы да үзебезнең җирлек эшмәкәрләре кулыннан әзерләнгән табын ризыклары.
Bizden bugünkü gündə Sabah rayonunda 46 dənədən artıq yetiştirүү предприятиесі бар. İndi ol bəlkə kooperativlardan başlap ulu предприятиеларга kadar bizden mına aşağı rizikleri pişirəttirən предприятиелар bugünkü gündə çağırıldı. Bunda görüp durasız, balıktan başlap pranikə xəllik var. İndi biz özümüzden üstürgen mallarımızı da itler satabız bugünkü gündə. Bizden görüp durasız, bal bilen şüghullanıtıran hocalıklarımız da bugünkü gündə bu yılғы alınған ballarını təqdim etələr. Mən alğanda bizden şuşa yarmarkaga 70'den artıq предприятие, фермерлар һәм эшмәкәрләр чакырылды. Алар бүгенге көндә Собада һәм Шәмәрдәндә үзләренең продукцияларын тәкъдим итәләр. Шәмәрдәннең ипи-ипекәй пекарнясы үзләрендә ихтирам казанган инде. Бүген алар сабагаларга да үз тәмле чәй сыйларын алып килгәннәр. Үзебездә күп итеп ипиләр пешерәләр, төрле кондитерлар пешерәләр менә. Бүген шунда ярминкәдә үзебезнең товарны белән чыктык. Нәрсәләр алып чыктыгыз? Тортлар алып чыктык, сухарилар, кекслар алып чыктык. Барсы да хәләл, бөтенесе хәләл продуктлардан пешерелә. Шул. Нәрсәләр уятып алалар йөрүшәдә? Бездә бик әйбәт тортлар белән кекслар бара. Менә әле печеньлар күптән түгел генә чыга башлады. Аларны да бүгенге көндә бик яратып, бөтен кеше, бөтен районнар алалар инде. Бәрәңге икенче икмәк. Көзге ярминкәләрдә ул сәүдә түрендә. Бүген аны бер генә урында саттылар. Конкурент булмаганга сатышлар бәрәңге дип килгән халыкны үз тирәсенә җыйдылар. Зилистке бәрәңге килгән идек. Пока сату иртән баштан бик барган иде. Менә һәр кеше уянды бетимме, һәр ала башладылар. Нинди сорт алып килдегез? Невский сорты. Үзебездә игелә. 40 гектар бәрәңге бар иде. Шуның әле ярсы алынган, ярсы бар алтан аласы. Чыгыш әйбәт, 1 гектарыннан 280 сеттердән артык бәрәңге чыгып бара. Сеткага тутырылган бәрәңгеләр ирелеге белән күзгә ташлана. Корыда, чиста вакытта алынганлыгы да әйбәт ди сатып алучылар. Менә бәрәңгеләре бик әйбәт икән. 1-2 сетка, бәлки 3 сетка да алып куярмын. Кышка да кирәк. Яйгә дә кирәк бәрәңге. Менә шуңа дип менгән идем кызлар. Быелга нәтиҗә ясап, икмәкле ел булды дип мактанырга тулы җирлек бар. Ашлык тиягән камазлар рәт-рәт булып тезелгән. Бәйләре шөкер түбән. Узган ел 18-20 сумнар белән йөргән бөртеклеләрне бүген рәхәтләнеп 9-10 сумга алып булды. Бүген без алып чыктык 4 төрле әйбер. Арпа, борчак, бодай, солы. Иң күп сорау булды безнең арпага. Безнең әле әдрәк борчакларыбыз, бодайларыбыз бар. Арпа инде сатылып бетте. Хәзерге вакытта кайберләрен инде безнең техникалары булмаган кешеләргә итеп тә бирәбез. Бunda күп, бunda кайберләр сатылганнар да бар инде. Итеп бирәсеңнәр бар. Әйбәт бармы сәүдәләргә? Сәүдәләр әйбәт бара, әле тамамланмаган, сатылып бетәр дип торабыз инде без. Икмәк дигәндә Алсу ханым Иләбәрдән үк килгән. Киләсе ел өчен запаслы булып тору авыл кешесенең тормыш рәвеше. Менә ярмаркага килдек, борчак алдым. Икенче елга Аллаһ бирсә чибиләр, үрдәкләр алырга, тарттырырга дип үзебезнең будайларыбыз, ниләребез бар, Аллага шөкер. Маллар асрап торабыз. Сатып алучыларга сәүдә барышы ошый. Сатучылар товар, продукциялар үткәннән канәгать. Ярминкәнең асылы да менә шунда. Иң мөһиме, халык аның дәвамлы булуын сорый. Районыбызда яшел-чәчелек белән шөгыльләнүче фермерлар күп түгел, чөнки эшмәкәрлекнең бу тармагы үзеңнән иң элек күп чыгымнар сорый. Утырту, эшкәртү, уңышны җыеп алу өчен техникасына, кул хезмәтенә кешеләргә түләгән акчаларны санасаң, бу эшкә тотынасы да юк дип уйларга була. Әмма Юлбат авылыннан Илдар Сафин тәвәккәлли. Ул менә 2нче ел гаиләсе белән пай җирендә кишер үстерә. Фермерлыкның бу юнәлешендә барлык серләргә әле төшенеп кенә килә. Кишер басуында хәбәрчебез Раилә Галәвина булып кайтты. Октябрьнең уртасы якынлаша, басуда капалка таккан трактор эшли. Буразнада чиләкләр тутырып кешеләр эшли. Безнең өчен ят кадрлар шулай бит. Көзнең бу вакытында биредә кишер алалар. Юлбат авылыннан Илдар Сафин яшел-чәчелекнең шушы юнәлешендә эш башлап җибәргән. 38 ел мәктәптә тарих, җәмгыять белеме фәннәреннән балаларга белем биргән укытучы лаеклы ялга чыккач, үзенең теоретик белемнәрен практикада сынап карарга уйлый. Менә мин базар экономикасы кутканда уйлыйдыр идем. Үзең эшләп карага, үзең эшмәкәр булып, үзең фермер булып карага. Оннан укучыларга гына торга. Менә шуны тормышка шу максатыннан дип шуны алындым инде мин. Гаиләдә башта моңа бик ниткәннәре, оннан минем ике малай ярдәм итәбез диделәр. Алар ярдәм итәләр, Аллага шөкер. Алар ярдәм итмәсә булмый, техника белән, булысы бирәктә техниканы яхшы белә.
Eski трактор алып ремонтладык. Кишер ел әйләнә табаннардан төшми торган яшелчә. Беренче урында бәрәңге торса, ул икенче урында. Узган елга корылык аның кадерен тагын да арттырды. Бәяләре 130 сумнарга кадәр җитте бит. Илдар Сафин шул вакытта кишер үстерергә алынганына сөенеп тә куя. 1 гектар ярым мәйданда утыртылган кишердән яхшы табыш алалар ул чакта. Быел исә җирләрен арттырып 10 гектарга ук җиткерәләр. Аның гектар ярым тирәсенә аш чөгендере, калганына кишер чәчәләр. Бу эшне бар күңелләрен салып алып барырга юнәлеш бирергә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәмгә килә. Авыл хуҗалыгының стартап программасында катнашып, грант тоттык. Менә шул грант буенча безнең 24 метрга 12 метрлык хәзер без анда барып карарбыз. Склад овощехранилище төзергә тиешбез. Һәм шуны төзеп башкарып чыктык. Башкарып чыктык дип әйтү, без грант тоттык та, шушы эшне башладык та, аннан бәяләр көне сәгате белән арта бит инде. Шул грант акчасына ул җитеп тә бетмәде инде. Балалар ярдәм итте, үзебезнең средстваларны куярга туры килде. Шул аннан инде иске генә булса трактор алып ремонтладык, копалка алып ремонтладык, сука. Әле менә быел яңа агу септергеч алып, аның бит фермерга барсы да кирәк. Bütün техниканы алырга кирәк фермерга, bütün техниканы үзеңдә булдырырга кирәк. Чәчкечне инде арендага алып торабыз. Ул инде махсус чәчкеч булар өчен киләнгән, бик кыйммәтле ул. Аналарга арендага кайтып торабыз Кукмара районыннан. Менә шулай эшлибез. Яшелчәләр май айында чәчелә. Орлыклар махсус электрон техника белән туфракка күмдерелә. Аның өстенлегенә килсәк, ул сирәкләми торган итеп кишерне берне-берне генә салып бара. Шуңа да алар менә бүгенге көндә нинди эре булып җитешкәннәр. Орлыклар элиталы, махсус профессионаллар, ягъни фермерлык хуҗалыкларына сату продукциясе итеп үстерергә диеп әзерләнгән. Шантаны Королевская исеме белән атала. Һәм авыл хуҗалыгы министрлыгы яшелчәче фермерларны орлык белән тәэмин итүне быел үз өстенә алган. Бу шулай ук үз чиратында олуг ярдәм. Илдар абый җәй дәвамында кишерне 2 тапкыр чүпкә каршы эшкәртүләрен әйтте. 1 мәртәбә собактан минераль туклану үткәргәннәр. Узган ел бу эшләрне башкара алмаганнар. Тәҗрибә эшләп карап туплана. Технологиясын өйрәнәбез, интернетта материаллар бар. Агрономнарга ниләргә мөрәҗәгать итәбез, белгечләргә. Кишер басуында уңыш алуга 5 октябрь көнне керешәләр. Ярдәмгә авылдашлары килә. Телефонда кишер төркеме булдырып, эш шартларын, түләүләрен язып куялар да, кемнең вакыты, җае, теләге бар, шулар эшкә килә. Биредә бик тә күңелле, сөйләшеп, аралашып, көннең үткәне дә сизелми диләр. Да бик күңелле, бик рәхәт, бик теләп киләбез. Эштән кайтабыз, яңадан басуга китәбез. Менә ничек тә бетерергә үзебезнең басу шикелле итеп эшлибез. Яңгыр ялмаса ярар ие, тагы эшкә чыгып кишер эшләсәк ярар ие дип, менә шулай итеп бик күңелле итеп ял итеп алабыз. Әзрә утырып бөтенебез бергә караңга хәтле эшлибез. Без авылдашлар, күрше авыллардан бик теләп ярдәм итәргә киләбез. Шушы уңышны яңгырлар яумыйча исән-сау алып чыгарга Ходай көннәрен насыйп итсә иде. Иртәнге яктан кичке караңга хәтле эшлибез. Акчасын да көнләтә түлиләр. Илдар абыйның 2 улы да бик молодцы, бик ярдәм итәләр. Илдар абый, biz авылдашлар Илдар абыйны бик хөрмәт итәбез. Рәхмәт аңар. Молодец. Кишер чүпләү әлбәттә мәшәкатьле. Ул бәрәңге кебек түгел. Монда бер кулда пычак, сабакны да кисәргә, балчыгын да кырырга, кагарга кирәк. Бер үк вакытта бик ирегә, уртачага, вакка да айрасы. Сатып алучылар шуннан үзенә кирәк төрен ала. Уңыш күз белән караганда бик әйбәт. Соңгы саннар әле саналмаган. Алынган мәйданнар белән хәзергә гектарыннан 400 центнер кишер чыгып килә ди Илдар абый. Бүгенгә төп максат югалтуларсыз уңышны җыеп алып, складка алып кайтып урнаштыру. Реализовать основной менә саклап, хәзер безнең склад җылы, аның вентиляциясе дә бар. Кишерне менә баргач карап, шунда саклап, акырынап переработкага, менә аның зурраклары бар, аларын переработкага алалар аны. Уртачасын булай алалар. Менә шулай итеп оптовый бәяләр белән дә менә склад тулгач алар белән дә элемтәгә кирип эшлисе була инде. Узган елга аз гына тәҗрибә бар, узган елга элемтәләр бар. Әле ныклап сату
реализация белән әле шөгыльләнгән юк. Дөресен генә әйткәндә, менә көн аяз булганда алып калу, ничек алып бетерергә? Җир бик күп генә күрәсез. Кылачлы, әле күп генә процентын гына алдык. Әле бик аз алынды. Эш авырданрак бара. Туфракка ни шул хәтле үткән яңгыр. Сетка копчыкларга тутырылган кишерне иратлар машинага төяп складка кайтара. Газельне Илдар абый үзе йөртә. Алар менә шулай көне буе басу склад арасында сукмакны суытмыйлар. Склад белән ике ара ерак түгел. Ул стартап программасы кысаларында фермерның пай җирендә төзелгән. Бөтен шартлар, таләпләр үтәлеп, 24-кә 12 размерын кылачлый. Монда кишергә дә, булган техникаларга да урын җитәрлек. Кишер ала торган комбайннарын һава торышы уңай булмау сәбәпле хәзергә эшләтми торалар. Бу техника коры булганда гына эшләргә сәләтле. Юеш балчык белән ул тыгыла икән. Ә көз, үзегез күрәсез, быел тоташ яңгырларга китте. Склад махсус стенадан, жылтылган стена дип саныйбыз инде. Үсте шулай ук колай түбә, менә аны сиптереп, ниттек жылыттык. Аннан вентиляция, жылы һаваны чыгара торган вентиляция эшләнде. Идән инде ничә тонналар күтәрә торган дип заливать итеп эшләнде. Һәм киләчәктә без кишерне шушында туплап, шушында яңа елга хәтле, яңа елдан соң да саклап карарга уйлыйбыз. Менә ничек күрсәтер ул кишерне, шөгендерне дә алга таба моңа инде тагын терморегуляторлар куясы була, җылылыкны көйләп торырга, җайлап торырга. Кишергә якынча градус кирәк аңа. 1-2 градустан артмасын. Артып китә башласа, үрә башлый. Аның ул ягы да бар. Менә шул уровеньда торырга кирәк температураны. Склад биек, бирегә арбалы, теләсән инде йөк машинасы, хәтта озын фуралар белән дә киреп була. Кишерләр төрләре буенча төрле почмакларга айрымлап куела. Махсус җайлама белән күтәртеп тияү өчен алар алдан ук поддоннарга тезелә. Быел кишер шөгендерне беренче тапкыр кышка саклап карарга җыеналар. Моның өчен дымлылык, җылылык, вентиляция кебек ал шартларның төгәл үтәлүе мөһим. Кишер -1 градус салкында торырга тиеш. Аннан күтәрелеп китсә, ул йомшара, бозыла башлый. Күп кенә яшел чәчле фермерлар шундый югалтулардан куркып, аларны көздән яки кышын сатып котылырга тырыша. Саклау технологияләре үтәлгән очракта кишерне язын шактый кыйммәт бәягә урнаштырып, табышны бермә-бер арттырырга була. Сафиннар бүгеннән алга планнар кора. Киләчәктә кишер шөгендерне юдырып, махсус пакетларга төреп сату мөмкинлекләрен дә карый алар. Электр узган, уты булган бинада теләсә кайсы мөмкинлекне эшкә җигәргә була. Иң мөһиме, башланган эш алга барсын. Түбән Камада Татарстан Республикасы төбәк телекомпанияләренең Кама Бризы дип аталган икенче фестивале узды. Фестивальне Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы, Татмедиа акционерлык җәмгыяте, Түбән Кама хакимияте һәм НТР Медиа холдингы оештырды. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Журналистларның икенче Кама Бризы фестивале быелда Кама Артегында үтте. Фестиваль Татарстанның 19 шәһәр һәм районыннан 24 телекомпаниядан 75 корреспондентны берләштерде. Нурлат информ җитәкчесе Резидә Гиняева Татарстан дулкынында дип аталган фестивальнең Кама Бризы булып яңаруына бик шат. Без киләбез монда беренчедән тәҗрибә уртаклашу өчен, икенчедән үзебезнең дуслар белән аралашып, кемдән инде яңалыклар бар, кем нәрсәгә тагын инде планнар кыра, барысында шуларны уртаклашабыз. Безнең өчен бу чара бик файдалы. Аннан соң быел бит инде менә спикерлар да үзебезнекеләр, барысы да теоретиклар, без белгән кешеләр, без карый торган масса күләм мәгълүмат чараларында эшләүчеләр. Шуның өчен анысы тагын да яхшырак. 2 көн дәвамында журналистлар өчен үткәрелгән мастер-классларда республиканың әйдәп баручы телеканалларында эшләүчеләр чыгыш ясады. Алар арасында Снег медиа проекты җитәкчесе Рауил Мөкминов, Татарстан 24-тән Сергей Шерстнев, медиа мәктәп директоры Александр Третьяков бар иде. Яңа гасыр каналыннан Сәрия Хабибуллина татар телендәге тапшыруларны тагында кызыклырак һәм үтемлерәк итү ысуллары белән таныштырды. Журналист бер кайчанда битараф булырга тиеш түгел. Менә кешене битарафлык бетерә. Әгәр дә сез битараф түгел икән, сезнең илһамланып эшләргә мөмкинлегегез дә, теләгегез дә булачак. Шуңа күрә эшегезне яратып, тормышны яратып һәм кешеләрне яратып эшләргә киңәш итәр идем. Чөнки кешеләрне яраткан кеше генә матур материаллар, кеше күңеленә үтеп керерлек материаллар иҗат итә ала.
Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Салимгараев халык белән ике арадагы ышаныч күперләре нык булсын иде дигән теләген җиткерде. Вы видите, как стремительно меняется жизнь. Меняется то, что вокруг страны происходит, и меняется то, что в нашей жизни происходит. Наверное, работать тем, кто на местах, именно в городах, районах, наверное, тяжелее всех, потому что вы свою аудиторию видите на улице, встречаетесь, каждый день здороваетесь, и это налагает, наверное, особую ответственность. Очрашуда Түбән Кама мэры Рамил Муллин да катнашып, журналистларга уңышлар теләде. А в целом я хочу, во-первых, поздравить с маленьким юбилеем Татмедиа. Буквально на днях было 15-летие. Я тоже присоединяюсь к поздравлениям. Хотел сказать, в вашем лице, в лице самой Татмедиа, это, конечно, было правильное решение объединить под одно крыло, потому что очень важно, чтобы мы были едины, понимали общие цели и делали так, чтобы наше будущее было прекрасным. 18 ел буе телевидение өлкәсендә хезмәт куючы Мөслим информ җитәкчесе Рима Авзалова мондай очрашуларга килгән сайын ниндидер ачыш ясыйм ди. Үз Казанында кайнап кына эш бармый һәм уку һәр вакыт кирәк һәм һәр вакыт файдалы. Мондай фестивальләр, мондай семинарлар ул әлбәттә инде бер-берен белән тәҗрибә очрашу мөмкинлеге, тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге. Без бер-беребезне аралашабыз, күрешәбез, кемдә ничек эшлиләр, шул хакта сорашабыз. Шуңа мондай очрашулар һәр вакыт кирәк дип уйлыйм. Ешрак булса әлбәттә тагы да әйбәтрәк, чөнки бүгенге заманда күрешү, очрашуның мөһимлеген без мөгаен тагын бер тапкыр аңлаганбыздыр. Biz de әлеге фестивальдан алга таба эшләү өчен дәрт, илһам алып кайттык. Сез Одна информацион программасын карыйсыз, алга таба дәвам итәбез. Өлкәннәр 10 көнлеге тәмам. Шулай булуга да карамастан, әлеге категориядәге гражданнарга карата хөрмәт һәм игътибар ел әйләнәсе дәвам итә. Борчыган мәсьәләләр дә вакытында хәл ителә. Узган атнада алар район китапханәсендә түгәрәк өстәл артында иң еш очрый торган сорауларга җитәкчеләр җавабын ишетте. Өлкәннәр балаларны тәрбияләүдә, аларны шәхес буларак формалаштыруда мөһим роль уйный. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Каримов үз чыгышында өлкәннәргә шундый сүзләр белән мөрәҗәгать итте. Балаларны тәрбияләүдә, оныкларны тәрбияләүдә, беренче чиратта оныклар дип әйтәйгәндә, сезнең ярдәмегез кирәк инде. Чөнки дөнья глобальләшә, үзгәрә, интернет бар, ачык, төрле тикшерелмәгән, тискәре, фейк мәгълүматларга доступ дип әйтик бар бит инде интернетта. Шуңа күрә менә әби сүзе, бабай сүзе, өлкән кеше сүзе ул әкрен генә башта гел ничектер җайлап әйткәнгәме, икенче төрле әйтелә, ул утырылып кала. Шуңа күрә менә безнең бүген 4000-дән артык балабыз мәктәптә укый, 2500 балалар бакчасына йөри. Әле яшен тутырмаган, яңа туган балаларыбыз бар. 6000-дән 7000-гә якын балаларыбыз бар 18 яшькә кадәр. Сезнең оныкларда шушылар арасында. Алар белән дә матур итеп, шулай тәрбия эшен җайлап, үзегез белгәнчә, менә бөтен өлкәннәребез алып барса, инде әлбәттә безнең мәгариф системасына беренче чиратта аннары инде үзебезгә, бөтенебезгә җайлы, матур, рәхәт булыр. Социаль пакет буенча бирелүче даруларны алу өлкәннәрне иң еш борчыган сорауларның берсе. Аннан баш тартканнар ел дәвамында бушлай дару алу хокукыннан мәхрүм була. Баш табиб урынбасары Илмира Гайнуллина бу мәсьәлә буенча аңлаешлы мәгълүматлар җиткерде. Бүгенге көндә безнең быел 22 елга безнең 1754 мең кеше дару ала. Лимит безнең годовой лимит 25 миллион. Шушыларга без уже заявканы алдан төзибез. Әгәр дә бит инде ул һаманда человеческий фактор кешегә кирәк була. Бүтән төрле дарулар килгән, измият итә. Ул вакытта без Минздравка дополнительный заявка бирәбез. Әгәр дә дополнительный заявка Минздрав булыш алса, интелса безгә дә заявка кайта инде. Но безнең хәзер WhatsApp-та группа бар. Без районнар, бүтән район, Татарстан районнарында связь торабыз. Һаманда шул, например, миндә бүгенге көндә кемгәдер кирәкми торган дару бар, кемдер группасын алалар, кемгәдер даруны ниятәр, ул дару бит инде ипи белән майту көн сайын ашамый, без шулаймы? Төрле дарулар бар. Шул вакытта biz районнарда связь торабыз, районнар арасында бер-беребез белән аларны алыштыргалап торабыз. Бүгенге көндә безнең бик кыйбатлы дару алучыларыбыз бар. 3 кеше бар безнең Илтрамбапак дигән дару алалар. Аның икесе ала, аның бер упаковкасы ул Илтрамбапакның 100 мең тора. Менә 3 кеше шушындый дару ала безнең. Аның икесе бер шар упаковка ала, берсе 2 упаковка ала.
Менә күреп торасыз, уже безнең 200 мең акча, уже безнең 25 миллионның бер больныйга уже сразу китеп бара. Моннан тыш гемодиализ, онкогематология буенча дәваланучыларга зур суммалардагы препаратлар таләп ителә. Тормышта төрле хәлләр була. Кисәк кенә инсульт, инфаркт кичерүчеләр дә бар. Ел башында социаль пакеттан бош тарткан булсалар, кулга бирелә торган дарулар белән Сәламәтлек саклау министрлыгы берничек тә ярдәм итә алмый. Шифаханәләрдә ял итү буенча өлкәннәр соравына социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова аңлатма бирде. Безнең инвалидлык булган кешеләргә путевканы соцстрах бирә. Без аның белән эшләнәбез. Күп кешеләр шуның белән мөрәҗәгать итә, сразу ул вопросны снимать итеп куябыз. Әгәр дә кешенең инвалидлыгы бар икән, пенсионерның ул соцстрахка обращаться итә. Безгә түгел. Сугыш чоры балаларына нинди ярдәм күрсәтелергә тиеш? Тимер юлда йөрү өчен транспорт картасы кемнәргә бирелә? Бу сорауларга да җавап табылды. Федеральный льготникларга керә инвалидлар, ветераны боевых действий, вдовы, бала инвалидлар керә инде. И в том случае, если кеше не отказался от пакета. Обратно кайтабыз без пакетка инде. Шуңа айга 145 сум каралган. Я акчалата аласыз, я справка алып йөрисез. Тимер жол электричкаларда йөргән хокуклар була инде. Шуның өчен аласыз личный кабинетта справка, пенсионное удостоверение, право на льготный документ, справкасы була инде, удостоверение ветеранов боевых действий, касса барасыз да, электричкада йөрисез. Бөтен кешегә территориально независимый льготка була. Юл акчасы алуның да үз таләпләре бар. Белгечләр моның өчен керем 20 мең сумнан, җир күләме 20 сотыйдан, торак мәйданы 40 квадрат метрдан артмаска тиеш дип аңлатты. Әңгәмә барышында өлкәннәрнең соравы бер-берсенә ялганып, һәрберсе уңай мөмкинлек булганда җавапны ишетеп калырга ашыкты. Мондый форматтагы аралашулар бик мөһим. Чара соңында өлкәннәр 10 көнлегендә генә түгел, сорауларның килеп ирешү күләменә карап, ешрак җыелырга кирәк дигән максат куелды. Һәркем бу тормышта үзенчә юл яра, аны лаеклы итеп үтәргә тырыша. Ә мактаулы гомер бу дөньяга юкка килмәгәнлегеңне раслаучы дәлил. Байлар собасында яшәүче, Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесендә хезмәт куючы бер туган Вәлиевлар да куйган максатларына ирешеп, алга тагы да матур планнар куеп, хезмәтләренә тугры калып, гомер баскычыннан атлыйлар. Тормышта да, җәмгыятьтә дә абруйлы Фәнис белән Тәбрис әфәнделәр бу көннәрдә үзләренең 60 яшьлек юбилейларын каршы ала. Фәнис Вәлиев менә инде 34 ел Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесен җитәкли. Районыбызның иң ире оешмаларыннан саналган бу җәмгыять ил күләмендә үз дәрәҗәсен булдырып, ышанычлы кадрлар тәрбияләп, бүген дә аның кул астында үсүен дәвам итә. Шушы оешмада мин үзем 1988 елның 24 июненнән эшли башладым. Шул елдан бирле, Аллага шөкер, менә 34 ел быелгы 34-нче заготовка иде. Шушы оешмада, шушы коллектив белән бергә матур итеп менә хезмәтебезне куябыз. Эшли башлаган елларда, дөресен әйтергә кирәк, бик авыр иде. Оешма бик ташланды хәлдә, барлык скатларда дип әйтерлек җимерек. Иң мөһиме ул инде 24 июнь заготовка башлана торган айларның берсе дип әйтергә кирәк. Бер ай кала шушы оешмада эшне башлап җибәрү бик авыр иде. Ул чорда эшләгән җитәкчеләр, мен инде үзем ул вакытта алыштырган директор Мислагая Шарапов иде. Каршы килмәсәң, әгәр дә мин сиңа ярдәм итеп, синең заман булып калырга риза иде. Мин инде каршы килмәдем, чөнки инде бу өлкәдә мин эшләгән кеше түгел. Баш бухгалтер Люцепа иде, Виктор Андреевич Кутузов, главный инженер, менә аларның ярдәмен тыйып, чын мәгънәсендә әйтәм. Алар инде өлкәнрәк кешеләр, әмма ләкин менә мине яшьсенмәделәр, үзләре белгәннәрне өйрәтеп, бергә алынып эшли башладык. Һәм инде менә шул чордан бирле оешманы бүгенге көндәге хәлгә китереп җиткерә алдык. Коллективның төп хезмәте район һәм республика кырларыннан килгән икмәкне тиешле таләпләргә туры китереп саклау. Һәрбер улаудан бөртеклеләр пробага алына. Лабораториядә алар махсус тикшерү үтә. Дымлылыгы, крахмалы, клейковина дәрәҗәсе ачыклана, саклауга куела. Биредә барысы да механикалаштырылган. Эш соңгы модель җиһазлар ярдәмендә башкарыла. Элеватордагы температура режимы да компьютер ашагына күзәтелә һәм көйләнә. Безнең элеваторда элеватор тутыр ашлык белән бит инде аның температурасын айга 2 тапкыр температурасын контрольдә тотабыз. Шуңа күрә һәр элеваторда
һәрбер силоста термоподвеска бар, ул 5 метр сайын датчиги бар. Например, biz 2401-ni ачып карасак, һәрбер метр сайын уже температураны безнең элеваторга йөрисә, ул уже компьютерга тоташтырылган. Менә без аны күрә алабыз. Менә әзрәк җыллары, быелгы урожай, менә без әле 21-8 бар. Без аны уңга хәлек төшерергә тиеш, шуңа плановый рәвештә без аны суытырга тиеш булабыз әле. Менә шушы көндәрдә без ул эшне башлыйбыз. Элеватор лаборатория эшчәнлеге, икмәкне әзерләү, сыйфатлы итеп саклау җаваплылыгы, тимер юл вагоннарын вакытында кабул итү җибәрүне тәэмин итү һәм предприятиенең башка күп төрле җаваплы эшләре Тәбрис Вәлиев җилкәсендә. Ул җитәкченең игезәк туганы. 20 ел бер-берсенә терәк ышаныч булып предприятиедәге эшне бергәләп алып баралар. Аны карынында бергә яралган бер туганнарның юллары аерылмый диярлек. Үскәндә, укыганда, югары уку йортында, икесе дә авыл хуҗалыгы институтын тәмамлый. Армиядә, Афганстанда бергә хезмәт итәләр һәм менә тормышта да юллары бергә үрелә. Бүгенге көндә дә ашлык кабул итәбез. Ашлык кабул иткәндә инде хәзер менә 15 октябрьгә хәтле ашлык килә безгә нидән? Логос дигән оешмадан Нижнекамскидан килә. Аннан соң инде безнең кайтачак әле бүгенге көндә пландагын алса 2600 инде как перевалка Восток Солотның ашлыгы безгә кайтачак. Быелгы елда, конечно, бик әйбәт булды, потому что ел 40 кило сәбәпле ашлыклар довольно курык килде бит инде. Курык килгәнлек белән безгә эшләргә җиңелрәк булды, потому что сушилкалар үз вакытында килгән ашлыкны сыйфатлы итеп, әйбәт итеп кабул итеп алдылар. Юеш вакытта инде ашлыкны без обязательно киптерергә тиеш. Аның һәрбер төрнең, һәрбер бөртекнең төренең качествода нәрсәсе бар, шул качествога китереп, хранениегә салып куябыз. Шәмәрдән элеваторындагы чисталыктан һәм тәртиптән алып, кул көчен алыштырган техника-механика хезмәте күзгә ташлана. Фәнис Вәлиев хезмәт дәврендә эшчеләр өчен куркынычсыз һәм уңайлы эш шартларын булдыруга ирешә. Улауларны үлчәү генә түгел, тимер юл белән килгән вагоннарны үлчәү дә, аларны бушату, ашлык белән тутыруда биредә механикалашкан. Безнең бу операторный дип атала, шушы элеватор зданиесенең инде йөрәге әйтергә кирәк, шушында безнең эш операторыбыз эшли. Эшләү өчен посмена эшләргә туры килә, шәр смена, сутка буе эшләргә туры килә, бигрәк тә урып җыю эшләрен башкарган вакытта һәм инде кирәк вакытта даже в течение года, круглый год. Монда инде без ашлыкны кабул итәбез, кирәк булганда перемещать итәбез, охлаждение эшләрен башкарабыз, холодный сушный ятыбыз инде, очистка сепараторный безнең шушы бинада урнаштырылган. Һәм инде вагоннарга төягәндә, я вагоннардан кабул иткәндә, автотранспортында шулай кабул итә алабыз, төя алабыз. Бүгенге көндә Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесе нәтиҗәле хезмәт башкара. Алган менә бу барлык грамота, диплом, рәхмәт хатлары коллективның яхшы эшчәнлеге турында сөйли. 2008 елда ук инде оешма Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан югары күрсәткечләргә ирешкәннәре өчен алтын билге белән бүләкләнә. 10 елдан артык бергә хезмәт куябыз. Восток Солот дигән оешма, булар инде үзләренең пиво ясый торган арпаларын безнең оешмага тапшырып, ышанычларын белдереп, шушылай итеп бергә матур иттереп, алар куйган таләпләрне без эшлибез. Безнең килешү нигезендә булган условияларны алар эшлиләр. Бик канәгать. Безнең инде төп хезмәт күрсәтә торган районнарыбыз ул үзебезнең Саба районы хуҗалыкларына, Балтач, Теләчә, Мамадыш, Биектау, Балык бистәсе, Спас районынан да бүгенге көндә ашлык алып киләләр, Аллага шөкер. Фәнис Вәлиев һәм аның коллективы районның иҗтимагый тормышында да бик актив. Спорт, мәдәният өлкәсендә үзләренең осталыкларын һәр даим раслап, күрсәтеп торалар. Җитәкче үзе район волейбол федерациясе рәисе дә булып тора. 2013 елда ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесендә ир-ат лидер номинациясендә җиңүдә яулады. Аралаша торгач хуҗа кешенең кызыклы мавыгу һәм шәхси оста куллыгы да ачыкланды. Ул рәсем ясарга ярата. Яшьлегендә тормыш иптәшенең портретын да төшереп алган, хәзер исә кызыклы рәсемнәрне кагаз битенә күчерә. Хәтта хезмәткәрләре дә кул эшләренә оста. Җитәкчеләре юнәлеш, идея бирә, алар аны чынга ашыра. Менә бу ашлык агачы, тегермән, стенадагы кул астындагы шимал ярдәмендә эшләнгән картиналар барысы да күргәзмәгә куярлык чын сәнгать әсәрләре. Ә менә предприятиенең кызы
язгы почмагындагы Соба районы һәм Татарстан герблары ышанмассыз чыршы күркәләреннән эшләнгән. Элеваторның макеты да хезмәткәрләрнең иҗат җимеше. Гомумән, Фәниз Вәлиев тормышка гашыйк кеше, табигатьне ярата, балыкка йөрергә хирыс, йортында бакча тутырып җимеш агачлары, чәчәкләр үстерә, күпләп мунча себеркеләре бәйләп куя. Оешма ишек алдында да җәйге чыр чәчәккә күмелә. Бу эшләрнең барысыннан да ул тәм таба, ял итә. Әлбәттә, тормыш иптәше Диләрә, гаиләсе, улы, кызы аның ныклы тылы. Мен инде хезмәт юлына килгәндә, инде үземне бик бәхетле дип саныйм. Ни өчен дигәндә, шушы хезмәт иткән елларында үзем белән бергә башкара торган хезмәттәшләрем бик яхшылары гына туры килде дип әйтим микән инде. Бер-беребезне аңлашып, санлашып, алар һәрберсе эшче булса да, белгеч булса да, җитәкче булса да, үзләренең вазифаларын тиешле иттереп, сыйфатлы иттереп, күңелләрен җаны тәне белән башкаргач, бермә-бер җиңелрәк. Рәхмәт мин язмышыма, Ходай менә үземнең сөйкеле тормыш иптәшем белән кавыштыруына бик матурын әйтеп, гаилә корып җибәрдек. Инде шулай ук 34 елдан артык бергә тату гына яшәп киләбез. Бер ул, бер кыз үстердек. Малаебыз да, кызыбыз да бу үскәндә Казанда. Менә алар булу белән үземне бик бәхетле, рәхәт тормышта яшим дип хис итәм. Һәм инде һәр вакытта, авыр вакытта, җиңел вакытта да үзенең төпле киңәшләре белән тормыш иптәшемә матур сүзләр өчен рәхмәтемне белдерәм. 34 ел эш дәверендә Фәнис Таиш безнең оешмада бик күп көч куйган һәм бик күп эш эшләгән җитәкче. Безнең инде оешма белеп торабыз инде бөтен яклатып тагын алдынгылардан, беренчеләрдән булып барабыз инде. Ул эшкә килгәндә менә Фәнис Таишның бик әйбәт сыйфаты бар, ул яңалыкка омтылыш. Менә бүгенге көндә дә без карап үттек, оборудованиелар яңа, технологиялар яңа. Ул безнең эшләрне җиңеләйтә һәм дә вакытында кыскарта, эш вакытларыбыздагы бик намуслы, ярдәмчел, таләпчән, иң зур сыйфаты инде аның. Безнең оешманың коллективы бердәм. Бу максатларның төп сәбәбе мин әйтерем бүгенге көндә Фәнис Таишның дөреш юнәлеш бирү безнең эшкә, аның вакытында дөрес дип контролировать итү, дөресләп җибәрү, һәм исәптә кадрлар белән эшли белү, һәм дөрес дип подбир итеп шул исәптәгел алдагы көннәрдә дә шулай әйбәт эшләр без дип Мин двойняшкамны туган көн белән котлыйсым килә, якынлашып ич туган көн белән. Аңа кадерле туганым буларак, чын күңелдән шатлык, бәхет, сәламәтлек теләп каласым килә. Гомумән, җитәкче дә, коллектив та бер сулыш белән бер фикердә булып яши. Хезмәт юлында һәр вакыт үзара хөрмәт һәм уңышларга илткән юл насыйп булсын. Икенче 9 октябрь көннәрендә Сочи шәһәрендә без бергә спорт исеме белән халыкара паралимпия ярышлары булып узды. Анда Соба районы спортчылары да катнашты. Бу атнада Соба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов спортчылар һәм тренерлар белән очрашты. Сочида үткән паралимпия уеннарында Россиянең 78 регионыннан 10 чит илдән 1200 спортчы катнаша. 6 көндә 9 спорт төры буенча 369 комплект медаль уйнатылган. Шәмәрдәннән Рияна Имамиева Саба аренага атнасына 3 тапкыр килеп өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Призерлар исемлегенә керә алмаса да, аның җиңүгә омтылышы бик зур. Тренеры Фәрхут Исмаилов та аңа зур өметләр баглый. Кызым өчен дә балет иттем, бөтен балалар өчен дә бик балет иттек. Бөтен команда өчен эшләребез пошты. Мин Сочида булдым, ярышта паралимпийский летний игрларда. Мин команда белән бардым. Миңа бик ошады. Раил Галиәкбәров исеме дә райондашларыбызга бик яхшы таныш. Максатчан рәвештә 10 елдан артык өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Сочидагы уеннарда исә парлы разрядта 3нче урынны алуга ирешә. Личный разрядта 3нче урын, парный разрядта 3нче урын булды. Смешанныйда барып җитеп булмады, финальный этапка. Чыкалдык, җиңелдек.
Елена Гороховатченко, Екатерина Ищенко, Сафира Фейзеттинова, Елена Шайдулина, Владимир Богданов, Ранис Закировларның призер булулары да сүйіндірі. Көп ярышларда катнашушы, бик актив яшәү рәвеше алып баручы якташыбыз Ләйсән Зарипова җиңүгә омтылыш өчен бүләккә лайык була. Тренерлары Фархот Исмаилов спорт ул кешегә шикләнмәгән мөмкинлекләр бирә дип исәпли. 7 медалистов, 12 медалей мы завоевали. И очень отрадно то, что один мальчишка у нас был Рыбно-Слободский, остальные все Савинского района представляли Республику Татарстан. Нас всегда объединяла эта дружба, она есть и она всегда пусть будет. Яшасы халыклар дуслыгы. Конечно же, мы сделали много выводов после окончания этого соревнования. Ребята, мы все матчи записали. Сейчас они индивидуально заходят ко мне в тренерскую, просматриваем, делаем анализ, делаем вывод и, конечно же, определяем новые задачи, чтобы кому-то надо удержать позиции взятые, кому-то нужно стремиться к этой медали. Планы жесткие. Конечно же, мое обращение нужно сейчас, я хочу выразить благодарность руководству района, отделу молодежи и спорта, конечно, нашей администрации Саба-Арена за ту поддержку, которую они проявляют по отношению к тренерскому составу, по отношению к спортсменам. Фархот Исмаилов һәр вакыт зур максатлар куеп эшли. Сабада адаптив спорт үзәге ачу кирәклеге турында фикер йөртә. Очрашуда Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов спортчыларны җиңүләре белән тәбрикләп, истәлекле бүләкләр тапшырды. 15 октябрь ел сайын хәтер көне буларак билгеләнә. 1552 елда Явыз Иван гаскәре явыннан Казанны саклаганда һәлак булган бабаларыбызны искә алу, аяусыз сугышта шәһид киткәннәрнең якты рухлары алдында баш ию көне ул. Үткәнебезне билик, бүгенгебезне саклыйк. Бүгенгә менә шулар Ходай исәнлек, саулык, тормыш иминлеге, иман байлыгы бирсен. Бер-беребезне саклап һәм яклап яшик. Алда реклама чыгарылышы, ә инде аннан соң җырлы бүләк тапшыруы эфирда урын алыр. Бездән аерылмагыз.